Иң беренче русча җыры минем, иң беренче. Мин аны яздым, и ул мине просто менә әйтеп, киләрем да диде, и космоска җибәрде ул мине. Мин даже 1 миллионга да язмас идем менә сүзләрне кешегә. ЗОЖка багышлап, инде Әлбәттә. көннәрне монда үткәрәсең. Специальный эффектлар ясадык бүген, дуслар, сезнең өчен. Шундый менә рэпка рәвешле бик озак әзерләндек, иртәнге дүрттә торып. Кечкенә Нурмяшлар йөгереп йөрсә, дә мәчеттә утырганда мин оялам инде. Мин хоть бай яшерәм инде, кулланчы реально әзрәк неудобно. Мин әйтәм, белмим инде, может, сезнең мәхәббәтегездән кеше туйгандыр, инде рэпта бит не мәхәббәт. Ә мин килдем, урам майлар, тегесе, монысы дип аңгыраеп, яшь фанаткалар дип, самое главное, ул акча китерә. И тагын нәрсә кирәк бәхет өчен? Син ашыйсың, яшисең, йоклыйсың, булды, тагын нәрсә кирәк? Сер түгел инде, мин аралашам андый малайлар белән. Сәлам, сәлам, бу маршрутка проекты. Биредә сиңа да, миңа да яхшы таныш шәхесләр шәһәр буйлап яраткан урыннарын, урамнарын, биналарын, бер сүз белән әйткәндә, яраткан маршрутларын күрсәтәчәкләр. Әйдәгез, чакырылган кунагыбыз белән якыннан танышабыз һәм шәһәр буйлап сәяхәтебезне башлап җибәрәбез. Гади авыл егете, күп кенә хитлар авторы һәм рэпер, 105 санының фанаты һәм ровный пацан Нурминский. Альберт Сәлам, дуслар, сәлам, сәлам, исәнмесез. Безнең тапшыруыбыз маршрутка дип атала һәм безгә килгән кунаклар үзенең яраткан урыннарын сайлыйлар да безне шулар буенча йөртәләр. Син беренче булып Урам паркын сайладың. Урам экстрим паркы. Урам Россиянең иң зур экстрим паркы. Ә функциональлеге буенча күп кенә дөньякүләм экстрим паркларны да уздыра. Паркның ачык һәм ябык өлешләре бар. 2018 елны Казанда урам мәдәнияте һәм төрле иҗади юнәлешләрнең вәкилләре бергә Урам берләшмәсенә туплана. Берләшмә урам мәдәниятен халык арасына һәм һөнәри мәйданчыкларга алып чыга, шул исәптән экстрим-парк төзергә тәкъдим итә. Нәтиҗәдә 2020 елны Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы һәм Татарстан Республикасы Рәисе Рөстәм Нургалиевич Минниханов ярдәме белән Казанның иң танылган урынына әверелгән Урам паркы төзелә. Урам сүзе татар теленнән тәрҗемә иткәндә улица дигәнне аңлата һәм Urban Art Movement сүзтезмәсенең аббревиатурасы булып тора. Чыннан да бик күңелле, бик матур җир ясаганнар. Мин үзем дә бик еш булам. Скейтбордта йөрибез без монда, дуслар белән ял итәбез. Үзең йөрисең скейтбордта? Әйе. Монда баскетбол уйнадык дип әйткән юк пока. Турникларда тартылабыз. Ну, в общем, гомумән, вакытны еш үткәрәбез монда. ЗОЖка багышлап, инде Әлбәттә, әлбәттә. көннәрне монда үткәрәсең. Балтач районы Нырма авылында туасың. Әйе. Әтиең синең эшмәкәр, Әйе. әниең табиб булып эшли. Әйе. Ә синдә менә җырга мәхәббәт һәм сәләт каян барлыкка килә? Алай дип әйтә дә алмыйм, каян килеп чыкканын. Үземнең буында бердән-бер беренче шундый зародитель дип бәлки башлап җибәрүче булганмындыр. Юк, Син әйткәндә минем әби, аңа хәзер 92 яшь, ул яшь чакта бик каты җырлап йөргән. Теге профессионал рәвештә түгел инде, болай теге Үзе яратып. Әйе, яратып. Шуңа күрә әби иногда әйтә инде, әй, миңа ошаган икән дип әйткән сүзләре дә бар. Шуңа күрә әйтә алмыйм, белмим, теге бездә нәселдә андый җырчылар булган микән, микән дип. Ну, менә бүгенге көндә шундый Нурминский килеп чыкты. Ә, ничек менә ул бит барыбер э, рэп форматы һәм ул вакытта э, син башлаган елларда ул әле рус эстрадасындадыр инде күбрәк бик модный да санала иде бит. Шуннан да карап ничектер үзең кызыгып иҗат итә башладыңмы? Ниндидер моның бит инде берәр сәбәбе, менә үзеңдә менә бу теләк барлыкка килүе. Кечкенә кечкенә вакыттан ук инде мин э, чит ил артистларын тыңлап үстем. Никтер ничектер рус, рус эстрадасына бик теге терәлеп, карап үсмәдем. Ничек никтер шулай килеп чыкты. 2000 ничәнче еллар булгандыр, 5-нче, 6-нчы еллар. Шул теге DVD пластинкалардан миңа беренче тапкыр э, чит ил артистларының клиплары кулга эләкте. Мин инде шуларны карап, шулай алар миңа бик ошап, мин инде төпчек малай без, өч, ике, өч малай без. Аларның как раз шундый стиль рәвешләре олы штаннардан, шундый киемнәрдән. Мин как раз абыйлардан калган киемнәрне киеп, шундый. Монда без бүген Әзрәк шундый специальный эффектлар ясадык бүген, дуслар, сезнең өчен. Шундый менә рэпка рәвешле бик озак әзерләндек, иртәнге дүрттә торып. Специальный рәвешләр дә шулай рэперскийга ошаган булсын өчен. Һәм э, син инде э, җырчы буларак таныласың 2016-17 елларда. Ие, шул 13 елдан башладым да инде мин. Һәм инде 16 елларда мин инде монда гастрольләр белән йөрим, әйе. Әйе, Теге менә районнар буенча, авыллар буенча, ДКлар буенча дип әйтсәм, дөресрәк булыр теге. Һәм менә башлап җибәргәндә генә барыбер дусларың, әти-әниләрең ничек карады? Дуслар да күбрәктер инде, бәлки. Әйе. Ул вакытта бит инде барыбер син э, яшүсмер чакта яшьтәшләреңә игътибар итәсең, алар нәрсә дип әйтә. Беренчедән, мин башлаганда бөтен кеше районда тыңлый башлады. Миңа ул әллә ничек сәеррәк, чөнки үземнең тавышымдан тавышны ишетергә шундый әзрәк стрёмно дип әйтим, теге ояласың әзрәк. Аннары инде җайлап Хәтта үзеңнең тавышыңны диктофоннан тыңлаганда да стрёмно бит ул. И шуңа күрә җайлап җайлап ияләшеп, түгел. Инде минем җырларны тыңлый башладылар машина, мин инде тегендә респект та дип әйтим инде шундый, аһа, аһа. И минем шундый удивление, мин Казанга килгәч, шундый выступление бар иде, теге прояви себя дигән, чөнки үзеңне сәләтеңне күрсәт дигән шикелле шундый бер әйбер. Чара. И чара куйган, шундый бер сәгатьлек программа куйганнар, и яшь артистлар килеп үз җырларын күрсәт күрсәтәләр иде шунда. И шул списокта мин дә эләктем, анда бер 8-9 малай булганбыз инде без. Э, мин чыгыш ясаганда зал инде кычкырып Норминский, Норминский дип торар инде. Ведущийлар мин инде чыгып киткәч, ахырдан алар тегендә у дип бик каты алкышлап мине Син моны каршы алдылар. көтмәгән идең ул вакытта. Ведущийлар әйтә, бу кем бу дип әйтәләр. Мин, мин хәзер дә хәтерлим. И шуннан соң инде минем турында как бы сүз китеп, да ишетелеп башланды. Авылда бит инде шулай эшләп үскән кешеләр, бөтен кеше эшләп үсә. Теге, монда бит теге зур шәһәрдә булса аңлашыла, ә бу бит гап-гади авыл. Монда даже студия дигән сүз генә хәзер инде минем колакка ятты әйбәт. Ә элек студия дигән сүзләр, концерт дигән сүзләр байтып миңа шулай итеп теге ят иде. Бик ят иде, чөнки әйтәм өчен районда бөтен кеше эшләп үскән, бар коркырал, бар нинди анда студия бар, бәрәңге козысы бар. Шундыйрак мәгънәдә инде бөтен кеше эшләп үскән. Ә монда мин акча эшлим музыкада, акча эшлим концертларда, и аларга бик шундый үзенчәлекле иде ул миннән шундый берне ишетү. Һәм менә татар рэбы дидек, син аның э, ниндидер бер зур э, якты фигурасы булып торасың. Ә менә үзең нинди дә булса татар рэперларына таянган идеңме ул вакытта? Үрнәк итеп алган, ал, алмаганмындыр. Даже рус эстрадасында минем андый үрнәкләр юк, чөнки мин күбрәк чит ил теге артистларына карап, аларның теге стильләрен үземә ошатып, шулайрак иткәнмендер. Менә кешегә шуңа ошагандыр, чөнки ничек мин килдем дә, миңа әйтә, Альберт, ничек шулай булды соң? Мин әйтәм, белмим инде, может, сезнең мәхәббәтегездән кеше туйгандыр, рэпта бит инде мәхәббәт дигән. Ә мин килдем, урам майлар, тегесе, монысы дип сөйли башладым. Әле ул шундый Һәм менә бу ят тема иде бит, татар, татар культурасы өчен, мәдәнияте өчен. Аның теге сүзләре, аның мелодиясе икенче төрле. Менә минем үз шундый күрешем бар инде, как бы свой взгляд на этот мир дигәндәй. Һәм инде татар эстрадасында син танылу алгач, э, аннан китергә буласың. Юк, китергә булмый, вообще алай түгел ул. Мин мин шулай ук э, теге язайым, дәвам итәм язуымны, ниндидер чыгышлар ясыйм районнарда. Ләкин татарча җырлар бит чыкмый башлады. Әйе, менә хәзер сөйлим. Мин бит инде ике телне дә яхшы беләм. Өйдә вообще әни белән русча сөйләшмим, әни рус хатыны инде. Минем дә уйларым да русча. И шуңа күрә мин әйтәм, русча язасы килә, менә күңелемдә русча язасы килә минем нәрсәгәдер шуны. И күңелемә шулай язасы килде, и мин үзем компьютерда яздым да э, көен русча яздым, мент на меня газует дигән. Иң беренче русча җыры минем, иң беренче. Мин аны яздым, и ул мине просто менә әйтеп киләлем да диде, и космоска җибәрде ул мине. Анда хәзер 67 миллион просмотр. Безнең көндә шуңа булганмы инде? Ул җыйган 11 миллион просмотр. Аны җыр, ул җырны урлаганнар минем, короче. Ну, теге документлар юк бит, мин бит алмай, каян белим, миңа аны бит официально загружать итәргә кирәк әйбергә интернетка. Мин контакт таптым да инде, ие. Нечкәлекләре бик күп. Үз исеменнән язып, ул җыр берничә ай хит парадларга эләгеп, короче, мин әле аны пиар итеп, ул 11 миллион просмотр җыя ютубта. Миңа Мәскәүдән кешеләр чыгып, лейбллар, исәнмесез, бу сезнең җыр бит. Мин әйтәм, ие. Ә нәрсәгә документта сез түгел анда, дип мин әйтәм, белмим. Миңа башта 10 мең предлагать иттеләр, аннары 20, 50 мең, 100 мең хәтле килеште. Мин әйтәм, ә мин алмаем, мин ул җырны яздырдым 500 сумга, минем иң беренче җыр, представляете? 500 сумга яздырдым җыр, мине бүгенге көндә ашата менә, как бы. А без инде официально все подтвердили. И без инде бу хәлне белгәч, без инде аны заблокировали бөтен җирдә, ютубта ул ну, Кем булышты менә бу нечкәлекләре белән? Шул Black Star-ның бер лейблыннан, теге дочерний компаниясе договор төзеп, аларга бирдем мин ул җырны. Проснулся знаменитым дип әйтәләр бит әле, менә шул җырдан соң э, шундый процесс идеме? Мин аның турында бик хыялланган идем, электән инде теге менә татар җыры язайым да мин. Мин специально көтәм, өйдәгеләр эшләренә китсеннәр дә, будильник куям, ага, ну, теге кеше күрмәгәндә яздырам бит инде качып кына. Ага, кешеләр китте, так, бер җыр яздырам, яздырдым, шәп чыгардым. Йокларга ятам, мин там, бисмиллаһир рахманир рахим, ха, так, иртәгә уянам, телефонда пропущенныйлардан, уянам, телефонда бер нәрсә юк. Реально, мин шуңа шундый моңсу, мин там, ну ладно. Дальше китте, короче, и менә шулай итеп, Теге ул алай итеп резко төшмәде башка бөтен нәрсә. Менә теге икенче көнгә мин уян. Алай түгел, ул менә в процессе, в процессе. Бүгенге көндә, может, күп, күп кеше белмидер мин рәвешен, теге битне белмидер инде. Ә менә килеп карасаң, Валим на гелике дигән җырны беләсеңме дип әйтсәң, ул бүгенге көндә 195 миллион җыйган икән. Мин даже миңа мин там иногда не успеваю аны карарга. Менә бүген дә әйтәсез бит 67 миллион булган Э, инде ну, дип. как бы, не до этого инде ул бара, шәп барсын. Димәк, инде бу җырдан соң син э, рус телендә җырлар иҗат итә башлыйсың. Әйе, и шуннан соң инде мин аңладым, безне концертларга чакыра башладылар, и аудитория күбәя башлады, намного күбәя башлады. Анда бит инде безнең татар эстрадасы ничек безнең дип сөйләшәм мин вообще әллә кем булып теге. Монда Татарстанда булдыммы, юкмы мин. Ә минем ул границалар меңләгән, ну как бы ачылды. Мин дә бөтен Рәсәйне вдоль и поперек, менә иртәгә без очабыз Дальний Востокка опять-таки. Э, шуңа күрә минем инде границалар менә бөтен илгә Рус таралды. телендә иҗат итү, димәк, сиңа аудиторияңне киңәйтергә булышты һәм инде теге география ягыннан да хәзер э, татар телен аңлаучылар гына түгел, ә менә рус телен аңлаучы бөтен Рәсәй тыңлый ала. Ләкин миңа калса, моның тагын бер сәбәбе бардыр. Син язган темалар, алар миңа калса татар менталитеты бәлки аның әлбәттә татарлар аның кадәр күп түгел руслар белән чагыштырганда ләкин әле менә андый темаларны тыңлаучылар да тагын да әзрәктер бәлки шуның белән дә бәйле булгандыр теге менталитетка да күбрәк анда анда на самом деле э, факторлар бик күп дип уйлыйм инде мин теге шул ук тематикадан шул ук инде аннары звучание теге э, яңгыраудан дип әйтәм инде аннары как бы безнең үзенчәлекле бит әле шәһәр Казанда теге менә сериал чыкканга да как шуңа күрә монда факторлар бик күп теге кем әйтәм шул тавыш та булырга монда все в одном менә әйтеп как будто энергия җыелган җыелган да и менә бәреп чыккан шул теге бер тишектән короче шулай кирәкле э, кирәкле якка юл тоткансың инде вот шулай шулай шуңа күрә Так совпало, короче. Әйдә, сөйләшүебезне урам паркының эчендә дәвам итик. Чөнки бүген бик салкын, э, кыш башланды һәм ул сизелә. Хәзер татарча җырлар чыкмый. Бу нәрсә белән бәйле? Ничектер син инде үз приоритетларыңны куйдыңмы? Юк, менә бүгенге көндә катлаулы сөйләшү булды шул әйбер буенча. Э, э, татар җырларына кире кайтып, кире башкарырга дигән. Э, Кем белән булды бу катлаулы сөйләшү? Секретта пока, секретта әйтә алмыйм. Менә инде ха, недавно минем альбом чыкты рус телендә. Шуңа күрә мин әйтәм, әзрәк вниманиене татар теленә күбрәк акцент ясарга кирәк инде, чөнки минем инде иң беренче башлап җибәргән аудиториям ул безнең татар телендә. Шуңа күрә алар инде көтә. Мин үземне даже теге әти шикелле хис итәм, минем балаларым, менә мин татар татар балаларын калдырып, татар балаларын калдырып киттем дә. Боларга әзрәк әйбер бирдем инде хәйме, пища дип әйтәм, монда кайтырга кирәк, как балалар не көтә. Бу синең үзеңнең ничектер эчке таләпеңме? Берничә ел элек миңа бу сораулар белән биргәннәр, әйдә, Альберт, интервью алыйк инде. Мин всегда ничектер Юк инде, юк инде, миңа кирәк түгел, миңа кызык түгел инде, әйтәсез. Ә менә хәзер инде вакыт үткәч, миңа уже 30 30 яшь тулды, хәзер инде мин өйләндем, хәзер мин монда кайттым, инде Мәскәүдә торып карадым, инде кая. Син хәзер теге 70 яшьлек э, Юк, юк, чынлап та менә сезгә шундый шундый мнение килдем, мин инде чит илдә тордым, и барыбер ничектер монда тамыр җибәргән шикелле булдым, чөнки монда инде эшләр дә, бизнес та монда, бөтен гаилә дә монда, туганнар да монда, шуңа күрә Татарстан янында әйләнә бөтен эшләрем, короче, мин там әзрәк вниманиене монда да үз э, итәргә кирәк. И тем более теге сериал чыкты бит әле бик э, татар җыры бик яхшы әйбер ат, ну, ишетелде бөтен Рәсәйгә. Әйе, әйе. И шул сериалдан соң как бы бөтен кеше тыңлый башлады. Пыяла мин даже менә шәһәрләрдә йөрим, кафеларда ул уйный, кеше аны белә. Менә бит даже татар җырын ничек күтәрделәр. И бу Монда инде татар җыры аша да, татар теле аша да дөньяга барып җитеп була дигән. Вот, монда вообще не важно на каком языке на самом деле теге менә. Менә так получилось, что именно татар бу җыры шулай итеп выстрелило имя һәм мин инде уйлап йөрим, әйтәм, менә неужели бу фильмнан соң татар э, артистлары яшь, ну анда хип-хоп, теге эстрада түгел, хип-хоп шундый ур, урбанистический теге, ну, неважно. Как бы, неужели яза башламаслар? Менә бит бар, бар пример, сезгә яңа сулыш, мин файдалы була алсам, әйдәгез, аның өстендә эшлик. Әйдәгез, мин нәрсәдер булыша алам икән, мин теге җиктер, тем более кеше көтә икән, мин бит ишетәм, Альберт, кайчан, мин кайтам районга үземә. Альберт абый сәлам, син җырлар язмыйсың инде, Хайме, мин шундый яратып тыңлыйм синең җырларны дип, ну, теге яшь килә дә инде. Бера язырып язырып. Бар мин бит инде аңлыйм. Просто аны языр өчен кайтып әзрәк илһам җыярга кирәк монда. Димәк, син хәзер шул процесста. Мин шундый процесста, чын инде э, берничә көн элек мин инде өч куплет татарча да яздым, шуңа күрә Алла бирсә, дуслар. Димәк, инде бик тиз, бик тиздән чыгачак. Юк, чыга, мин менә әйтәм, сөйләшеп алдык та, мин ничектер шулай итеп илһамландырды ул, мин йоклап ятам. Что-то йокы килми шундый теге ниндидер уйлар. Хатынга әйтәм, әйтәм, тукта, мин язып аласы бар әле. И реально сәгать 3 төнге 2-ме, 3-ме мин утырдым да, тут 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 анда как раз кайттым дигән тема. Күптән түгел «Молодежка» сериалында синең җыр яңгырады. 5 секунд работы. Давай. Начали. Бу бит ничек, ничек була? Менә мин җырларны чыгарам, аларны бирәбез лейблларга, Мәскәүгә. То есть определенный срокка без аны тапшырабыз кешеләргә, как в аренду, пользование. То есть алар как бы на ул җырны сатып акча эшләр, как бы миңа мин дә акча эшлим, алар да акча эшли. И алар чем больше ул җырны раскрутят, тем больше все мы заработаем. Шуңа күрә алар не могут и в сериалларга, и передачаларга, и тапшыра киноларга, куда угодно, чем, чем больше, тем лучше. Менә әйттем сейчас случай, минем җырны урладылар дип инде. Миңа иптәшләр яза инде, как бы. Альберт, син күрдеңме «Молодежканы»? Мин әйтәм, әйе, күрдем, миңа күп кеше җибәрә башлады. Бу җырны согласовать итәрме соң? Әйтәм, согласовать итәр, согласовать нормально. Ну, и приятно на самом деле, бөтен җирдән мине теге Нурминский видели теге. Һәм татар эстрадасына кайтуың турында син әле яңа амплуада да кайтасың. Синең продюсерлык үзәге дип әйтү дөрес буладырмы инде, агентлыгы үз эшен башлап җибәрә дигән мәгълүмат чыкты. Моның турында да сөйләп кит, ничек әле тулысынча продюсерлыкка китергә булдың? Юк, мин үземгә шундый тагын бер ниша ачарга булдым дип әйтәйем дә. Без монда егетләр белән, команда белән лейбл ачарга булдык. Локальный, без монда бөтенебез Татарстаннан, ул команда инде. И безнең студия монда Казанда. И именно безгә җайлырак булыр иде, как бы Казаннан кеше булса. Бу синең идеяң идеме, яисә син бу кемнеңдер идеясе һәм син монда инде теге медийный лицо буларак чыгышасың? Бу дөрестән дә бу минем идея инде, күптән шундый уйлап йөргән. Просто менә сәбәбе юк. И көннәрдән бер көнне мин шул малайлар белән танышып, алар шундый теге единомышленниклар, минем шикелле теге, алар рэп индустрия, хип-хоп индустриясеннән, рус эстрадасыннан түгел, менә чит ил, алар чисто чит илләр белән генә эшләр. Причем аларның бик портфолиолар бик көчле, бик миннән дә көчлерәк, как бы аларның билбордка эләккән артистлар да бар, менә шулар белән эшләр. Утырдык та, мин әйтәм, шундый идея бар, ничек, алар такие, тоже все кабынып киттеләр, о, да, реально. Аларга менә шул теге әйбер кирәк булган, толчок. Әйе, менә кеше, который это подскажет. Алар инде болай оешкан, просто алар как бы менә алар һәрберсе менә тугыз кеше отдельный артистлар белән эшләгәннәр, ә монда именно без бөтенебез бер артистка бөтен көчебезне куйсак, без аннан бик көчле продукт ясый алабыз. Татарлар арасында бик популяр җырчылар бар ди, мәсәлән, ләкин алар рус эстрадасына да чыгып карыйлар, ләкин килеп чыкмый ниндидер сәбәпләр буенча. Сәбәпләр бик күп. Һәм синең рус эстрадасында чыгуың турында да уйладым. Бер яктан уйлыйм, син бит әле ул вакытта яшь һәм чыннан да ниндидер теге случай, кирәкле җыр, кирәкле моментта килеп чыккандыр. Ә икенче яктан уйлыйсың, менә русча әйткәндә инде, неужели син үзеңнең көчең белән генә рус эстрадасына чыга аласың һәм танылу ала аласың? Миңа калса, хәзер инде бу көчле продюсерлар эше баш эше менә куелмаса, бу килеп тә чыкмас. Дөресен әйткәндә, ну, бу минем булды 17 елда, менә минем именно чыгыш, не кешегә чыгыш, именно рус эстрадасына. Дөресен генә, бу хәзер 25 ел җитә име? Һәм бер кеше спокойно үзен таныла ала. Ну, теге Бүгенге көндә дәме? Бүгенге көндә даже. Бүген, тем более бүгенге көндә дип әйтәм. На самом деле бик күп монда рычаглар дип әйтәм инде, мин, как бы эш эшли башласаң, бик эш күп. Һәм шуңа күрә менә бу безнең, ну, мин опять-таки шул лейблга туры киләм инде. Менә бу нәрсәгә без аны теге запустить итәргә булдык. Чөнки менә шундый бик күп сораулар. Инде без инде подскажем, сез сәләтле булсагыз, пожалуйста, обращайтесь, без сезне только поддержим. Безгә Ә менә синеңчә бер аерым артист үзе менә ничектер шул юлны үтә аламы, ничектер Менә бит мин. танылу? Ну, менә син, ул бит инде ничә ел элек булган. Ну, булса, ни нәрсә, бер нәрсә үзгәрмәде бит. Ул вакытта менә ниндидер продюсерлар сиңа булыштымы рус Юк инде, эстрадасына чыгарга? юк, үзем генә, үзем генә. Һәм менә Менә ничек шуңа әйтәм килеп бит, чыга бит. иң беренче җыр, минем шунча шулай, иң беренче рус телендә язган җыр, ул просто менә ничек шулай була ала? 500 сумга яздырган җыр, ул шулай дип яхшы хит булды ул шундый. Бүгенге көндә ул мине ашата. Безнең икенче ноктабыз Казан кооперация институты. Казан кооперация институты Россия кооперация университетының филиалы. Казан кооперация институты илебезнең кооперация юнәлешендә белем бирү системасында әйдәп баручы югары уку йортларының берсе. Биредә икътисад, менеджмент, таможня эше, сервис, туризм өлкәсе өчен белгечләр әзерлиләр. Бүген биредә 18 урта һөнәри һәм 29 югары белем бирү программасы буенча 7 меңгә якын студент белем ала. Мин укыган. Син монда укыйсың. Хәзер дә укый торган. Әйе, аспирантурада, диде Альберт. Мин шаккаттым. Башта уйладым. Бәлки Альберт теге егетләр бит инде магистратура, аспирантура, бакалаврны укып чыгалар, армиягә бармаска дип. Ә син инде армиягә барып кайттың. Инде күптән. Син инде колледж бетердең. Шул кадәр укырга теләгең зурмы? Гранит наукины бер туктаусыз кимерәсем килә. Син экономика юнәлеше буенча укыйсың? Хәзер инде аспирантурада, да. Әйе, заочный факультетта. Да. Ага. Монда еш булгалыйсыңмы соң? Ну, ничек дип әйтим, дөресен генә әйткәндә, елга бер 4-5 тапкыр була, шулай. Ну, заочка булгач, бу инде теге допустимо дип әйтик, чөнки теге елга ике тапкыр киләсең, укыйсың, зачетларыңны, экзаменнарыңны ябасың да инде, аннары әйе китәсең. 11 классны укып бетергәннән соң, мин инде башта укыдым, аннары әйбердә автотранспортный техникумны бетердем, кызыл дипломга, кстати. Заметьте. Аннары инде 2 ел мин керергә теләгән идем строительныйга. Анда кереп булмады. Миңа җәй көне бу институттан яздылар волонтерлар, исәнмесез, анда не желаете ли поступить, ну, менә монда. Мин такой, ярай, дәгез, үзләре чакырганда, типа, ну, как бы алар инде созывают всех студентов, ну, теге. Монда инде башта сине теге Нурминский буларак түгел, ә теге гомумән бөтен кешегә рассылка. Мин уйлаган идем, менә чакырдылар дип язалар, ие, чакырдылар дип язалар. Мин уйлаган идем, бәлки теге аларга берәр шундый Юк, юк, вот именно алай түгел. Йөзе булган берәр кеше кирәк булгандадыр, һәм алар менә Нурминскийны чакыралар, һәм кооперация институты инде бездә Нурминский укый дип сөйли ала. Димәк, бу алай булмаган, бу гади рассылкага эләккәнсең. Инде мин как бы шул случайно эләктем бу институт исеменнән. Студенческий выставкаларда выступать итәбез, Питерга да конференцияләргә барабыз, Мәскәү. Мин дә как бы, мин бит не студент монда. Прилежный студент, активист Альберт Шерфетдинов. Иә, студент, һәм мин инде укытучыларга, преподавательләргә әйтәм, мин әйтәм, гафу итегез инде, мин студент, мин сезгә шундый коллегалар дип әйтәсем килә. Алар инде, ой, Альберт, ну реально без инде кайдан барып, без нинди грантлар гына җыймадык, нинди безгә әйберләр генә бирмәделәр, ни дәрәҗәдә инде теге грамота гына түгел инде, как бы. Инде җиңүләр. Җиңүләр, иә, яуладык инде. Вот шуңа күрә мин инде теге үзем студент, ә үзем преподавательләр белән алар, Альберт, әйдә кер, шундый, ну шундый якын иде, җылы әйбер воспринимает. Әлбәттә, монда укулар миңа бик ошый, миңа как бы ул бик шундый булыша. Мин үземә яңа нидер белемнәр алам, үземә нидер яңа ачышлар ясыйм. Барыбер синең җырларың урам малайлары, ниндидер шул криминал белән бәйле. Син инде, әлбәттә, бу сорауны сиңа бик яратып бирәләр һәр интервьюда. Син үзең моңа катнашың бармы дип. Син аңа яратып гел җавап бирәсең, юк, мин катнашым юк дип. Ләкин менә җырда бер образ, Ә менә тормышта син әле дә укып Юк, яра, сер, иә, аңладым. Сер түгел инде, мин аралашам андый малайлар белән. Ул бит не. Ул синең аудиторияң да, тип аудиторияң бер. Шәһәрдә яшим, мин андый обществода яшим, минем дусларым, гомумән егетләр инде алар как бы ничек итеп, кечкенәдән кызлар бит курчаклар белән уйныйлар, малайлар машина, мылтыклар белән уйныйлар. Бу үскәч бер нәрсә үзгәрми, шулай ук була инде. Шуңа күрә моннан теге мин теге аны не пропагандирую, от этого, ну, имеет место быть дип әйтәм, шуңа күрә аралашабыз инде. Һәм бу минем өчен теге бик русча әйткәндә инде глупо бы звучало. Син әйткән булсаң, юк, мин андый кешеләрне белмим дә, алар белән аралашмыйм да, минем бер катнашым юк. Әлбәттә, ул алай була алмый дадыр, чөнки синең миңа калса барыбер менә артистларны төрле корпоративларга да чакырганда, мәсәлән, ниндидер бәйрәмнәргә, синең төп аудиторияңдә менә бу өлкәдәге кешеләр. Әйе, әлбәттә, без Помимо концертов, теге әнә шулай ук корпоративларга чакыралар, туган көннәргә, туйларга, анда бит тоже шундый абзыйлар утыра, о, сәлам, братан, дип әйтәм. Исәнмесез. Исәнмесез. Алай түгел инде. Фәннәр кандидаты Альберт Шарафетдинов. Да, да, да. Татуировкалар турында сөйләшик. Алар синдә күп. Әлхәмдүлилләһ дигән. Менә нинди диссонанс. Бер яктан теге ниндидер дини, әй, бары ну, күңелдә нәрсә, ул сине теге орышып әйтмим, әлбәттә, без теге дингә каршы, моңа каршы дип. Бу безнең тормышыбызда бөтенесе ничектер параллель рәвештә бара һәм кемдер инде үзенә нәрсәнедер кабул итә, нәрсәнедер кабул итми. Мин инде татуировкага килгән вакытта уйлаган идем, менә мин мине бүтән малайлар янына бастырсаң, минем нинди теге аерма бар, мине танып та алмый, ну, дигәндәй инде. Бер теге бер яктан караганда, шуңа күрә мин инде әйтәм, шундый теге культурада, субкультурада үстем. Беренче инде бу образ, образга хас ниндидер элемент. Но не говорю, что я из-за этого сделал. Миңа просто ошый, һәм мин инде үземнең важный моментларны, ну, менә теләдем шулай ясарга, как бы. Миңа ул ошый, менә авылга кайткач, ул бик сәер күренә теге менә обществода, ә менә именно минем индустриядә, мин музыка белән заниматься клубларда, Мин аралашкан кешеләр арасында ул сизелми дә, ул наоборот, анда күп кеше шулай ук минем шикелле. Ул мин монда гына аерылган могу, теге студент буларак, как бы или берәр кая җирдә мәчеттә утырганда мин оялам инде, мин кайтып яшерәм инде, кулдан чөнки реально әзрәк неудобно. Авылга кайтсаң инде, тем более җәй көне йөрсен, күршеләр күршеләр кулыңа алып тора бай итеп күрше теге. Мин карыйм әле. Чөнки һәр ниндидер общество өчен ул аның аерым таләпләре бар һәм аның аерым ниндидер бер инде еллар буе формалашкан образы бар. Әйе. Шуңа күрә мин монда кайтулар, кабат менә даже концертлардан соң, чит шәһәрләрдән соң кайтканнан соң, мин сразу кабызам, реально 21 каналны, 22 ТНВларны, и карыйм Татарстан нинди хәлләр булган икән, яңалыкларны. Серьезно, менә теге. Шәп бит. Не к тому, что этот. Кайчан да булса барсы бетәчәк Һәм безнең урынга бүтән кешеләр киләчәк Без килгән шикелле калганнар сизмәячәк Кабат очрашырга сәбәп юк киләчәк Кайчан да булса Дәвам итик. Тагын эстрадага һәм җыр сәнгатенә карата берничә соравым калды. Хәзер инде синең күбрәк гастрольләрең Россия буйлап бара. Менә тиздән дә китәм дидең син хәзер Дальний Востокка. Татарстанда гастрольләр көтеләме? Менә хәзер синең яңа татарча җырларың да булачак. Әлбәттә, менә өченче көн генә Чаллыда выступ айттым. Казанда да часто була минем концертлар инде. Чаллы, Казан, Альметьевск. Хәзер сиңа инде теге районнар буенча йөрү аның кадәр кызык түгелдер, чөнки саллар әз кеше сыйдыра. Юк, даже дело не в этом, мне кажется, как бы хәзер бит инде материал юк татарча, шуңа күрә иске материал белән йөрү кешегә бик әйбер, ну, теге яңа кирәк, ниндидер яңа кирәк. Һәм инде безнең организаторлар да уйлаганча, теге алар әйтә, без ничек килик инде менә без анда куя алмыйбыз бит кыйбат билетлар, без чөнки безнең билетлар относительно кыйбат, ну, кыйбат инде. Без районга керсәк, ул ул бәягә студентлар, балалар, как бы яшүсмерләр килмәячәк. Шундый много факторов, хотя на самом деле, как бы, не только как бы языковой барьер инде. Безнең Татарстанга килсәк, русча җырлар белән алар миңа карап торалар инде байтыр, как бы алар татар җырлары көтәләр миннән. Татарстан шуңа мин керә. Татарстанда выступ иткәндә бер ике өч җыр кыстырам татар, ну татарча, мин әйтәм, татарча җырлыйбыз, алар миннән кеше көтә. Әй, неужели он әйтте? Менә Чаллыда реально татарча җырладым. Амина син без дигән җырны. Ул минем иң яраткан җырым, мин аны обожаю. Я 105 километр һәм мин кире кайтам дигән җыр прям ул шундый ахырдан өченче итеп куйдым, я мин кире кайтам. Һәм бүгенге көнгә туры килә торган мин там әле мин җырлыйм, аны мурашки чыга шундый вообще күңелле. Как будто шундый булырга, шулай булырга тиеш булган. Ә менә беренче тапкыр Россия буенча гастрольләргә чыкканыңны хәтерлисеңме? Ул вакытта ниндидер теге курку хисе булгандыр бит, ничек менә кеше килер, кемнәр килер, ничек аңлар дип. Барыбер ниндидер каушату бар инде, чөнки менә бүгенге көндә дә нинди генә зал булмасын, чыгыш ясау ул менә именно беренче секундлары ул каушата. Менә мин ничә тапкыр, мин инде 1000-гә җитәдер инде менә сольный концертлар именно чыгыш ясау. Шуңа күрә даже аңа карамастан мин инде менә именно беренче чыгыш зритель белән танышу менә, чөнки зрительләр тамашачы төрле төрле була. Кемдер сразу алкышлый, кемдер карап Менә шәһәреннән дә аерыла диләр, хәтта теге регион кыргый шәһәрләр була. Мин беләм, просто мин әйтәм, Россияне әйләндем инде менә вдоль и поперек, и мин беләм примерно без не беләбез, авыррак үтә. Менә ахыр под конец кына раскачиваться итәр. Менә ә бар шәһәрләр, менә син чыгырга өлгермисең, алар же, ва, нормин, кычкырып торалар. Шуңа күрә һәрбер шәһәрдә миңа әйтер, Альберт, кайсы шәһәрдә сиңа запомнилось? Ай дип әйтеп тә алмый кайсы, теге кайсы шәһәр запомнилось, кайсы юк. Бөтенесе үзенчәлекле, кызык. Кайдыр анда кызык ситуацияләр була, кайдыр каршы алалар, кайдыр машиналар белән озаталар мине, колонналар белән озаталар. Шундый прям много событий, әйбер. Һәм син элек әйтәдер мин һәр җырымны үзем язам. Музыкасын да, сүзен дә, аранжировка ягыннан да үзем карыйм дип. Хәзер инде синең командаң зур һәм процесслар да зуррак һәм масштаблырак бара. Бүгенге көндә үзең иҗат итәсеңме яисә инде Бернәрсә үзгәрмәгән, бернәрсә үзгәрмәде. Әйткән сүзләрем инде в плане мин без бергә әйбер звукорежиссер белән утырып, то есть мин уйный белмим инструментларда, алар инде көйләрен язып, мин инде әйтәм, о, менә монысы ошый дип, как бы шулай көйли. Ә менә сүзләрен? Сүзләрен үзем. Үзең язасың әле дә. Русча да, татарча да. Әйе, әйе. Мин даже 1 миллионга да язмас идем менә сүзләрне кешегә. Мин беләм просто артистларны, которые сүзләр язалар. Әйтәм, ничек сез аны бирәсез? Нәрсәгә соң бирәсез? Мин аларга шулай отношусь, кадерле именно үземнең Үзеңнең күңелеңнән чыккан һәм Мин аны әйтәм, миңа даже не интересно было бы 1 миллионга сатырга. Меня попросят, мин миңа бы не интересно было. Теге Предложите больше, мин сатырым. Бирсәләр? Юк, мин алмас идем. Һәрбер запятое белән менә анда нечкәлекләре нечкәлекләре бик күп, чөнки анда даже паузаны выдерживать итеп Дөрес итсәң, анда икенчелекле, ну, икенче выдаешь син әйберне. Һәм инде әзрәк гаиләң турында сөйләшәсем килә. Быел Так. Нурминский өйләнде дигән зур-зур заголовоклар, зур исемнәр чыкты төрле сайтларда һәм кайберләр өчен көтелмәгән дә булды. Ничек сиңа гаилә тормышы? Әйбәт, беләсеңме, мин вообще теге, вообще кайф кайфую, реально, чын күңелдән әйтәм. Яраткан кешене табу именно менә сиңа терәк була торган, сине аңлый торган, наконец-то дип инде менә күпме диңгезләр гиздем бит инде, гиздем инде. Менә нәрсә генә күрмәдем инде, я Аллам, гафу ит дип инде. Шуңа күрә именно менә шул кешене табу ул бик мөһим икән. Чөнки вакыт бара, барыбер мин үсәм, аңгыраеп яшь фанаткалар дип алай булмый теге, алар алар көн саен, мин даже универга киләм, шундый чибәр кызлар йөри, аларга, я Аллам әйтәм, отведи глаза дип теге шулай йөрисең, болай әйтәм инде, ачык теге көлешеп кенә әйтәм. Тышкы кыяфәткә генә карап түгел, ә алай түгел, вот именно мин, потому что тышкы кыяфәтләрнең шундый матурларын күрдем инде, белмим ничек әйтергә, эфирда әйтеп бетереп булмаячак инде. Ә менә именно күңелгә якын булган кешене табарга кирәк. Шуңа күрә мин Аллага шөкер таптым, мин аңа бик сөенәм, һәм мин аны бик яратам инде, һәм шуңа күрә бик мин бәхетле. Һәм менә Альберт хәзер сөйләгәч теге тышкы кыяфәткә генә карамагыз дип Альбертның хатынын, тормыш иптәшен белмәүчеләр, бәлки ул аның кадәр чибәр түгел дип уйларга мөмкиннәр, ләкин синең тормыш иптәшең модель, искиткеч чибәр хатын-кыз. Гастрольләр вакытында ничек ул бит инде барыбер сине менә күп атналар күрми ала, Атналар түгел, юк инде, атналар түгел, мин теге китсәм, бер 4-5 көнгә китәм инде, өйдә булмыйм. Кайсы вакытта үзем белә алам янына, бер теге әйдә киттек дип. Шуңа һәм мин аңа груз булмасынга эт алып бирдем аңа. Вот, шуңа күрә ул эт белән өйдә утыра, шампунь исемле. Кечкенә шпиц дип алып бирдем миңа, ул как раз хыялы бар инде. Аның белән бәбәй урынына утыра пока. Ә менә балалар дигәннән, үзең хәзер теге яшь тә бара дидең, әти булырга хыялың бармы? Инде күптән телибез вообще, Алла бирсә, Алла бирсә, Ходай бирсә. Әйе, бәлки мин уйлаган идем, бәлки синең теге теләгең юктыр, теге хәзер гастрольләр, бизнеслар. Менә бүгенге көндә, инде 30 яшь тулганга, мин инде к этому пришел, мин инде әзер, мин аны телим. Шуңа күрә Алла бирсә, кечкенә Нурмияшлар йөгереп йөрсә, тамыр шаян да төшереп алырбыз. Яңа алып барыш. Һәм син бит беренче тапкыр гына өйләнмәдең. Ну, ансы никах булды инде. Никах булды, иә. Менә ни өчен ул тәҗрибә уңышсыз булды дип саныйсың син? Менә барыбер үз кешеңне табу турында да күп сөйләштең. Һәр кешенең булып чыкмый бит һәм һәр кешенең хыялы шул үз кешеңне табып, менә ниндидер бәхеткә ирешергә. Менә ул вакытта нәрсә килеп чыкмады? Ул чакта бәлки ниндидер аңла аңлаешсыз нәрсәләр булгандыр, мин әйтә алмыйм. Нәрсәгәдер шулай булгандыр. Теге начар кыз дип әйтмим, бер яктан да акыллы, бик тәртипле кыз. Теге не, не будем об этом. Ну, дөресен генә әйткәндә, белмим, нәрсәгә шулай туры килде. Ярар, Бог судья инде, как бы булмаган, булмаган, тормыш бит инде туктамый аның белән. Мин кайдыр ашыкканмындыр, бәлки әзрәк бөтен нәрсә уйлап бетермәгәнмендер, бәлки шулай, ну, дөрес булган, бәлки уже в процессе без нәрсәдер аңлашмаганбыздыр, белмим, анда күп факторлар инде. Шуңа күрә это же внутренняя кухня безнең, шуңа күрә теге не на всю публику әйткән, шуңа күрә. Менә шулай булган, это бывает, это нормально, то есть теге понятно, әзрәк топ калды ниндидер, и миңа ул теге не очень приятно слышать шулай әйберләрне. Но как бы, несмотря на это, миха Аллаһ шул үземнең кешелектән таптым һәм бөтен кешегә этого желаю. Һәм менә Аллаһ Тәгалә насыйп иткәнен барыбер бирә диләр бит менә. Шундый матур-матур гаилә, күз тимәсен. Тфу тфу тфу. Һәм инде шундый матур милый ноктада без киләсе маршрутыбызга да күчик. Декабристлар урамы. Декабристлар урамы Казан шәһәренең иң озын урамнарының берсе дип санала. Аның озынлыгы якынча 4,5 километр. Декабристлар урамы Казанның Вахитов, Мәскәү, Киров һәм Авиатөзелеш районнарын үзара бәйли. 20 гасырның 50 елларына кадәр Декабристлар урамы Казанда яшәүчеләр тарафыннан Зур юл дип аталган. 1826 елда Себергә сөргенгә җибәрелүче декабристларны нәкъ менә шул юлдан алып китәләр. Күрәсең, шуңа күрә әлеге урамга декабристлар исемен бирәләр. Бу синең кафең. Һәм биредә менә нәкъ бизнес турында күбрәк сөйләшәсе килә. Син инде җырчы гына, иҗат кешесе генә түгел. Синең үз бизнесларың да бар һәм менә аның берсе, мәсәлән, кафе ноктасы. Мин монда килгәнче минем шундый сорау бар иде. Син монда йөзең белән генә реклама ясап йөрисеңме, яисә бу чыннан да синекеме дип. Ләкин без монда килгәндә Альберт үзе өстәлләрне рәтләп, аның гайкаларын борып ятадыр, шуңа күрә аныкыдыр һәм ул монда тулаем көч саладыр дип уйлап куйдым. Әлбәттә инде. Башта башлап җибәргәндә беренче проектны, әйе, әлбәттә, как бы шундый сөйләшү бар иде, бит белән теге реклама, ну, реклама түгел, ул мин как бы монда лицо, лицо бренда дип әйтәм, әйе, вот амбассадор шундыйрак мәгънәдә. Ә инде икенче, өченче точкаларны ача башлаганда, без инде үзебез, как бы мин үзем, как бы өлешне кертеп, монда непосредственно ремонтларын ясап тоже без анда участвовали, как бы, именно. Ну, в жизни, короче, бизнеса мин как бы тоже монда полноценно. Әйе, теге килеп китеп кенә түгел, син инде үзең тулаем бөтен процессларын күзәтеп барасың. Әлбәттә. Монда, получается, мин компаньон бар инде, партнер дип әйтсәк тә дөресрәк булыр, Марат исемле кеше. Гомумән, миңа Маратларга бик везет. Марат дигән кешене очратсам, значит, у нас минем менеджер Марат, минем тренер Марат, минем менә бергә эшли торган бизнес буенча тоже Марат кеше, өченче дусларым тоже операторның күп кеше Марат дигән кеше. Тагын нинди дә булса бизнесларың бармы? Менә мәсәлән, әтиеңнән калган синең автосервис бар иде бугай, ул хәзер син аның белән шөгыльләнәсеңме? Минем абый дәвам итә ул бизнесны. Инде ул районда, монда Казан түгел, теге норма әйбер Балтач районында инде, монда бизнестан бизнеска теге тагын нәрсә бар дигәннән, инде үземнең киемнәр буенча заниматься итәм мин, мерч дип атала инде. Шулай концертларда, сайтларда ну, үзебезнең сатабыз. Һәм инде менә шул праха лейбл турында как бы өченче проект безнең минем инде китте. Болай башта бик күп проектлар, просто аның бөтенесен бит бөтенесенә вакыт табырга кирәк. Аның бит күп бик бик күп әйбер башларга була, тик аны әле бит алып барырга кирәк дөрес. Творчество бит ул шундый әйбер, ул бүген бар, иртәгә как бы актуаль булмаска может. Көн, көн саен ниндидер яңа артистлар килеп чыга, көн саен нәрсәдер дөнья үзгәрә, шуңа күрә үзеңне икенче көнгә теге ач калмас булыр өчен әзрәк акча эшләп, дөрес руслога җибәрергә кирәк. Шуңа күрә мин шулай дип распорядился, инде үземнең финанс якларым белән теге менә, әйдә, бу не, не то, что не помешает, бу кирәк. Керем ягыннан, акча ягыннан, нәрсә сиңа күбрәк акча китерә? Бу бизнесма яисә иҗатмы бүгенге көндә? Ну, бүгенге көндә шулай ук ул иҗат эше основном инде иҗат эше, ә бу бизнеслар дигән алар тоже мине яхшы поддерживают. Әзрәк иҗатка кире кайтасы килә. Клиплар. Так. Клипларны синең үзеңнең кайсыдыр интервьюда әйткәнең бар. Дөрес аңлатырмынмы? Алар сериал кебек, бер клип икенчесенә күчә дип. Әйе, продолжение сценарий буенча. Боларны да син үзем уйлап һәм үзем уйлап чыгардым. Өлеш кертәм дидең. Әйе, 17 елданмы, 18 елданмы без инде менә төшерә башладык. И менә по сей день алар сериал шикелле бара. Бер зур, менә мин бөтен, мин ничә клип, мин ничә клип, мин санарга кирәк, ничә клип чыккан микән инде минем. Аны анда бер 3 сәгатьлек материал җыелгандыр инде, менә бөтенесен кушсам в целом, дер дип уйлыйм. Чөнки алар реально бер бер клип заканчивается, историясе бетә, икенчесе шулай башлана, и кеше көтә. И минем шундый әле фишка бар үзенчәлек. Икенче һәрбер клип яңа җыр белән бетә, әле чыкмаган, кеше җитмәгән. И сез ахырны кеше инде ахыргы клипны карагач, ахырдан яңа җырның өзеген ишетә ала. Ул бит инде күңелле, то есть бер клип. Һәм затравочкасы да бар. Да, да, то есть монда соңга бу бер клипта өч җыр получается. Искенең башы, сам клип яңа җыр белән и инде тагын и киләчәк яңа җыр. И шундый кеше башта аңламый, аны аңлаган кеше инде теге кто уже знаком с Үзе көтә. Да, вау, прикольно дип. Ә синең аудиторияң күбесенчә егетләрдер, әйеме? Егетләр дә бар, кызлар да бар. И бөтенесе мин ха буталып бетте инде бу яңа җыр. Ул бит җырлардан тора, репертуардан. Минем концертларга әнә даже сорыйлар, кемнәр килә дип. Минем килә 4 яшьлек балалар да килә, әти-әниләр дә килә. Яшүсмерләр күбрәк, понятно. Олы яшьтәгеләр әздер. Әз, но алар барыбер имеет, ну, как бы, имеет место быть, алар киләләр. То есть даже балаларны киләләр, без бит малай белән тотыныйбыз, вообще говорит, там. То есть аларны мин даже сәхнәгә чакырам, балаларны ахырдан инде алар бергә минем белән җырлыйлар. Күңелле үткәрәбез, безнең концертлар бик күңелле. Һәм безнең инде ахырга таба бирә торган берничә соравыбыз бар. Синең тормыш фәлсәфәң, тормыш принцибың, девизың нинди? Кешелекле булудыр дип уйлыйм. Дөрес булу, теге справедливый булудыр дип уйлыйм. Чөнки бу факторлар булмаса, бөтенесе разрушится, теге кеше, ну, как бы, ну, бар эш дөрес бармаса, шило в мешке не утаишь дип әйтәләр бит әле. Шуның шикелле барыбер аны кайчак каяндыр булса тишелеп чыгачак. Шуңа күрә фундаментны изначально дөрес салырга кирәк. 5 елдан үзеңне кем булып күрәсең? 5 елдан, Алла бирсә, мин, наверное, инде Шулай ук бизнес сферада булырмын инде, шулай ук э, җырлар белән заниматься итәрмен дип. Э, семьянин, гаилә, балалар, тегесе-монысы инде шундый уже яшь малай түгел. Хәзер дә яшь малай дип уже мин уже хис итәм үзем шунда әзрәк возраст, әзрәк түгел, повзрослевшим теге. Ниндидер файда китерә торган бер республикага, ниндидер фикерләр бирә торган. Димәк, җәмгыять эшендә дә сине күрә алабыз. Бәлки нәрсәгәдер менә мин шулай дип шундый нәрсәгәдер мысльләр шундый проскакивают минем иногда. Нәрсәгәдер миндә бар менә теге возглавить нәрсәдер шундый лидерство бар. И шуңа күрә ниндидер шундый эшләрдә күрәм үземне. Кеше белән интервью вакытында да аралашабыз һәм барыбер эстрада сферасында теге менә безнең республикада күренеп йөргән кешеләрне күрәбез. Һәм синдә нәрсә бар? Син барыбер ниндидер дәрәҗәгә җиткән булсаң да, синдә менә бу ниндидер ут һәм тагын эшләргә, нәрсәдер күрсәтергә һәм ниндидер яңалыкка омтылу синдә әле дә бар, ниндидер теге удобное насиженное место булса да. Әйе, шуңа күрә мин әйтәм, үземне пробую в разных как бы этих. Миңа ул кызык, чөнки менә даже әйтеп киткән нәрсәгә рус телендә җырламыйсың. Чөнки ул инде әзрәк разнообразие ход-то. Это не в плане даже музыки, во, во всем. Димәк, сиңа ниндидер теге тынычлык һәм салган юл буенча гына бару синең юлың түгел. Минем стихия түгел ул. Миңа менә пока яна, пока горит, менә эшләй китмәседер. Ул в дальнейшем может берничә шул 5 ел булырмы, 10 ел булырмы, может ул әзрәк утихнет. Ә менә хәзер пока мин чувствую, что көч килә икән, нәрсәгә аны дөрес юлга җибәрми, җибәреп эшләмәскә. Бүген бездә кунакта Альберт Шәрәфетдинов, Нурминский булды. Альберт, бик зур рәхмәт сиңа әлеге әңгәмә өчен һәм менә гастрольләр арасында без аны тотып калдык. Ниһаять, бик озак көттек һәм бик озак чакырдык. Рәхмәт, дуслар, күрешебез алла бирсә, чәшебез әле. Һәм инде безнең тапшыруыбызда бер матур традиция бар. Һәр килгән кунагыбыз безнең тамашачыларга бүләк калдыра. Бүген синнән без нәрсә калдырабыз, сөйләп кит әле. Без бүген калдырдык флешка, минем бөтен җырлар булган татарча, русча яңа недавно чыккан альбомдан махсус миннән флешка Нурминский дип язылган матур итеп пакетик эченә тыгып, анда матур фоткалар, логотиплар да бар. Шуңа күрә, дуслар, кемгә кызык, кем тыңлый, пожалуйста, сезгә күчтәнәч. Һәм монда әле Альбертның автографы белән открытка да бар. Шуңа күрә аннан менә шундый ике эксклюзив әйбер табасыгыз килсә, безнең монда ерак түгел Яшьлек метро станциясе урнашкан, куаклыклар янында әлеге бүләк качырылган. Дуслар, яшердек, кем таба, шул красавчик.